Илсар абый, исәнмесез. Исәнмесез. Элек көнне чыршы концертлар биргән булгансыз. Әйе. Хәзер менә ничек? Энергия җитмиме? Юк, хәзер бит яшьләр күп, без инде хәзер дигән неформатлар бит инде. Хәзер бит халыкка җырлый торган кеше кирәк, хәзер сикерә торган кеше кирәк. Ә сез нишләп сикермисез? Юк, мин андый гадәт юк шул. Ә менә банкетларга еш йөрисезме? Мин йөрмим, күп чакыручы юк. Заманында үзегезне татар эстрадасының секс символы булды дип әйтә аласызмы? Булды, мин хәзер түләм. Мин үзем матур булмаса да, мине кызлар ярата. Ир кешегә бит ул маймылдан әз генә матур булса җиткән. Бүгенге эстрада яшьләр арасыннан кемнең иҗатын аерып әйтә аласыз? Беттемени? Яшьләр арасыннан. Яшьләр бар, ну, ничек әйтим, бер төсле барысы да теге сикереп, акырып, җиде кеше килеп китә, бөтенесе дә бер төсле җырлаган шикелле. Ә менә Казанга концертларга тамашачы буларак йөрисезме? Мин бер концертта йөрмим. Карарга. Мин карый алмыйм мин. Нишләп? Ошамый. Квадробер кем ул? Әйгә сүз ул. Ә? Үсмерләрнең теге җанвар булып киенеп йөрүе. Авырудыр инде ул. Артистлар арасыннан сез аралашмаган артистлар бар. Юк, башка аралашам. Менә Вадим Захаров та килеп чыкты. Аның иҗаты ширина. Кагыйров менә шәп җырчы бит, әйме? Җырчы, ну, мин аны кеше буларак ихтирам итәм. Кеше җырлаган җырларга ярата. Үзенең чыгарган җырлары бик сирәк, андый тавыш белән алай кирәкми. Аяз Фәсихов менә нинди җырчы бит инде, әйме? Что-то килеп чыкмый менә. Эстрадасының нәрсә җитеп бетми? Эстрада җитеп бетми. Без бик артта бит инде. Менә сезнең пенсиягез күпме? Күп. Квартира түләргә җитә. Кергәндә каты, чыкканда юеш. Әллә инде уйлап килә шунда. Шул бит инде ул. Юк, ул түгел. Ул түгел. Подвох белән. Сагыз.